Анар кішкене оқтырып жасап болмайды. Яңа бір өттім, тағы екінші өттім, сіз тыңнағысы деп айтам. Нешік міне Татарстанда тұрасың, шында да өз тілінде сөйлешкенін естісең, шотланып кетесің міне. Шуны айтасың келе, ол міне. Енді мен ілік ауылда тұрғаш, мәселен, анда орыс, қазақ халқы түрлі, бізде көбісіз туғандармы, көршілер татарша сөйлеші. Шынасы мен бір көрші ауыл десең де бұл енді бір неше шақырым, енді анда Буранный ауылы 7 шақырым, шынасы оннан 18 шақырым Нәуләк деген, яғни Новолец көрші. Шында бір уақытта марқұм абайыма бардым қонаққа. Шында кірділер, татарша сөйлешілер. Меңе туғандар хаммасы туған деп тыйыла башлады. Туған енді бәрібір ол тіге қазақ халқында шундай не бар, енді ғадат бар. Ғадат ол традиция, енді маңынамай айтасым келе. Алар әлі 15 буынға қатылы туған деп санайлар. Әлі бір мазақ анекдот та бар, имеш. Орысын алып келгенлерді Гитлерға. Шулай имеш. Ол де орысша айтмышты, допрос ұйыштырғанда атығыз деген аны. Шунасы татарны кірткенлер. Татарны да сұрашқанда атығыз деген. Шуасын айтелерінде қазақ күтіп тұрады. Онда пілен қалдеккен. Керек ме. Ол қазірде мені сұраша башылар да, біз туғандар болып шығырбыз бірнешенші буында, мен аны жәлләп тимәсін де шулай шекілі. Қазақ халқында мәселен, шу айтасы келе. Ол мәселен, біздің бабаларымыз ілік келгенлер, неше буын ілік шул яқларға. Алар бет неше ғасыр, 1-2 ғасыр, 2,5 ғасыр, 2 ғасыр. Алар бет енді өзара аралашып туған болып біткен бір-бірсіне. Бізде татарда енді міне алай бик шутламайлар, алар да бар. Мен міне болған ем шушы Қарабашта аптырадым, анда шул белгілер түрліше 1-2-3 бір харif шекілігіне бұл белгілер, яғни знак шундай нәрселер енді қойған. Міне шушы нәсілінен шундай белгі, бұл нәсілдер шундай болған екен. Ол мәселен болған. Біз ойлайбыз шул бүтән халықларда міне бигрәк ноғайлар, алар шул теге зиратта да хатта ташта шул куя белге, міне бу нәселдән. Бездә дә булган ул. Бездә біраз инде бәлки ул теге Татарстан жерендә, Татарстан жерендә ноғайлар шунда аралашып киткәндер, тақымдыр аралашып киткән. Чөнки менә шул фикерләр булган, ул Сөймбикә беренче фикер булган. Ул шул яклардан имеш теге ноғай Астрахань ягынан, Астрахань түгел, шул Каспий ягынан имеш ноғай ордасы шуннан. Юк, ул бәлки шулшыларда торгандыр инде ул. Бу якта шуңа күрә инде аны кияүгә алганнар инде вакытында. Сөймбикә патшаны инде патша әйткәннәр инде вакытында ул шуны. Гагаузиға барғанда бір елінде меңа бірсі бүләк иттім, бір китап ма, шында язған емеш. Ана ділім татлы бал деп. Аңладығыз бәлки. Қар қайсын мен сәс келе. Ол бізді тілі бізні бітіріп, Советтар шырында сәйесет мінәсі мен оқыған шақта, хатта ол тігі бірге оқыдық. Шунда маржалар меңа, енді бізде бір емеш түркім енді Совет халқы нәрсі. Мен айтам, неге алар бір түрінде сөйлешер дейші, мен айтам, шосын нәрсе мені темсетесіз мұнда. Шолай тырышалар түрліше мәктәпләрні ябып, хатта татар халқы ватан соғышында нехәтлі күш қойып, хөкүмәтне, бу халыкны Советлар Союзы яклап калган канун куеп, ашунда да хөкүмәт ул халыкка, безнең татар халкына кая әле менә татар телендә берничә кино ясыйга әле, татар карасын имеш, я дубляж ичмасам булсын дип. Юк, алар имеш бетерергә тырыша. Ул бигрәк инде шул теге кабахатсызлык инде бу безнең хөкүмәт тарафыннан бик әшәклек шундый күрсәттеләр инде.
Айтам бит ул теге нене Уралмаш, хаттаймыш, Химмаш түзгән анда шунда Екатеринбургта анда неше татар телендә газетлар чыккан Алмашка, Бакыр һәм Чүкеш, Бакыр юк нәрсә. Тым инде нәрсә Бакыр өчен көрәш, тагы нәрсә шул теге һәм Чүкеш. Инде онтым инде шул тагы нәрсә. Хатта Мәскәүдә метрополитенда татар бик күп катнашкан, алар тырышканнар, шунда күрә аларда татар телендә газетта чыгарганнар. Ул вакытта бит юньләп хезмәт хакын түләмәгәннәр. Шуңа күрә алганнар да инде төгүрчә әйтмешли моральный поощрение дип тырышканнар инде аларга шул газетталарны мактарга. Шулай күбесе шатланган инде, менә шулай алданып капитализм ул булса, мәсәлән, анда бик аларга күрсә әйтмешли не проканал бы. Булай имеш газеттә бер мактап чыгаралар да кешене юньләп хезмәт хакында түләми. Тору урын шартларда инде бер мискиннәр шул булган анда. Сталинчында ни нәрсә инде аларга? Алар шул баракларда яшәгәннәр инде күбесе. Шуннан соң инде Хрущевта вакытында гына тик төзи башлаганнар инде. Bütün халыклар уйнаганнар. Мәсәлән, 20-нчы елны Энгельс шәһәрендә аны Покровск дигән шәһәр булган, шуны Энгельс дип атаганнар да, берничә шәһәрләрне алып, шул җирдә имеш алманнарның Республика немцев Поволжье дип атаганнар да, шунысы инде 41-нчы елны юк иткәннәр. Шу башта Роты фаны дигән газет булган, төрчә инде театр башта күрсәткәннәр. Чөнки алар уйлаганнар, большевиклар, Ленин, бигрәк тә шул Сталин, мәсәлән, менә без шуларга газет ачабыз, театрлар үз телендә укытабыз, бүтән халыклар безгә кушылып китә, Советлар Союзына. Бу бит зур империя дип уйлаганнар. Весь мир насилием мы разрушим дип, бөтен коммунизм будет на всей земле дип, шулай дип хыялланып, алар шул башта үзләрен яхшы яктан күрсәтергә тырышканнар. Ул нигә мәсәлән беләсезме, СССР таркалганда әйтәләр, ул конституцияда язылган ди, шунда ди чыгарга мөмкинлекләре бар, хаклары бар, право выхода есть. Чөнки ул бит бүтән ниләр халыклар, дәүләтләр кирсеннәр СССРга дип, шунда бер теләгән чакта чыга алалар шул дәүләттән дип сынагаларга имеш шундый хак биргәннәр. Хакмы инде хукук мөмкинлек бирәләр имеш. Аларның телендә укыткан булып, алдап шулай. Соңгыдан инде 40-нчы елларда бигрәк тә 30-нчы ел, 40-нчы елларда булмагач инде ватан сугышыннан соң инде узгач инде нигә булар белән уйнарга? Айда бетерергә. Бигрәк тә менә сугыш башлангач безгә әйттеләр, шул газетләрен, татар газетләрен ябып бетергәннәр. Хатта Екатеринбургта шул газетләрне соңгыдан ачмаганнар инде. Мәскәүдә дә булган ул татар театры, Мәскәүдә газетләр татар телендә чыккан, Муса Җәлил барып шунда хезмәт тәшлек күрсәткән, анда журналлар чыккан. Соңгыдан татар не кирәк, әйтәләр бит, Мавр сделал свое дело, Мавр может уходить. Шуның шикелле татарны, бүтән халыкларны мыскыл итеп тик кулланганнар. Шунда гафу итегез, әйтәләр бит, как использованный презерватив ди. Шусы атып ташлаганнар инде, не кирәк алар инде. Уйнадылар да вакытында алар белән. Аларның кирәген аларны көтеп алдылар, кирәк нәрсә алардан. Соңгыдан инде басып алдылар да. Тик анда теге шул союздаш имеш җөмһүрият дип оештырган булганнар. Аларның хукукы нигез бик түбән нигездә, түбән дәрәҗәдә булды инде аларның бер нәрсәләре булмады инде, мөмкинлекләре аларны гел тырыштылар изергә Мәскәү, шуннан хөкүмәте гел Мәскәүдән, шул Мәскәү тарафыннан шулны әйтәсем килә. Без менә тик ялгышып уйлыйбыз, менә шулай иректә яшәделәр дип. Юк. Халыкларның теләчәгенә каршы, аларны теленнән, мәдәниятеннән, горбадәтеннән мәхрүм иткәч инде нинди ул светлый будущее булырга тиеш. Юк инде. Менә шушы белән тамамлыйм инде шушы фикер белән. Рәхмәт игътибарыгыз өчен.